Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala şu cuma günleri bizden mübarek kılsın. Allah Teala etken her bir hamd seneleri biz ona erişe kursun. Etken her bir salavat şerifeleri biz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Allah Teala bizge dünyalıkta dünya baxıtı, ahirette ahiret baxıtları nasip eylesin. Indi izgi tilak murat maksatlarımız bulsa şularga erişirge nasip etsin. Zalim, mazlum buludan saklasın. Muhterem kardeşler, indi Allah rahmetleri bilen tağın bir cumgalarını karşı aldık. Elhamdülillah şükür. Şu cumgalarga yedeklerimiz tulu iman bilen Allah'ın rizalığını ümit edip geldik. Şundan da şuşulay kelip meçitke oturup nersedir tınlarga bizni mecbur ite dinimiz, imanımız, Allah Teala'nın etken emri. Şuna göre de şu cumgаны zorlav Allah Teala'dan bizge berilgen nimet. Çünkü beden kişi de cumgаны zorlap bitirmiler. Yahudlar mesela alarga da cuma günü beyram bola. Lakin alar bütün kişinin de beyramın ötesi biz kelmey deyip Allah Teala'dan soray başlılar özlerine başka gün. Hem Allah Teala alarga bere şembe günni. Amına bütün yer için, bütün alem için Adam aleyhisselam'ın birinci günden alıp cuma günü ol beyram günü bulup sanalı. Bütün kişi içinde. Var şu Yahudlar riza bulmuşa özlerine şembeni saydılar. Ayında Hristiyanlar bütünley özleri uylap çıkarıp yakşambeni alalar. Ansı bütünley izgi kitaplarda yok. Andayken. Şulan göre muhterem kardeşler, endi cuma günü büyük gün hem şu günni anlap şu günde Allah yurtuna kilgenler elbette bular gadi kişiler түгел. Bu Allah Teala'nın sevgili bendeleri. Çünkü hatta şu ишik tibinde turgan ferişteler de kirgen çıkan kişini yazıp turalar. Kim cuma namazına kilgen. Lakin hutba başlangandan soň алар үзләренең язуларын тереп хидмәт тыңлый башлыйлар. Алар да, мөхтәрәм кардәшләр, шушы йомгананы кадерен белеп, шушы хитбәләрне тыңларга дип киләләр. Инде мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллах. Ул да булса сату алу турында. Чөнки сату алуда ислам диненең үзенең әйткән билгеле бер тәртипләре һәм кагыйдәләре бар. Иң беренче чиратта шулай бит. Сату алу biz әйтәбез халал булсын дибез. Халал булырга һәм менә шушы билгеле бер тәртипләргә буйсынырга тиеш. Сатып алган вакытта без алыштырабыз акчаны товарга. Һәм инде шушы товар белән акчаны алыштырган вакытта ул идеаль рәвештә ничек башкарыла? Бер урында, бер үк вакытта, шушы моментта шулай бит. Һәм инде син алган товарга тулысынча хуҗа буласың. Менә бу идеаль сатып алу. Иң беренче акча бирелә, аннан соң товар алына. Менә бу идеаль сатып алу. Шуны онытмаска кирәк. Менә бу кагыйдәне үтәсәгез, сезне беркем алдалый алмый. Хәзер ничек кешеләр алданалар? Килә дә берәү әйтә: "Минем акчам юк. Рассрочкага бирәле." Шәригатьтә идеаль рәвештә шулай бит инде бу каралмаган. Ләкин шәригать аңлый бөтен кешенең акчасы булмаганын һәм искәрмә ясый, исключение. Ләкин бу кагыйдә түгел, бу искәрмә. Искәрмә рәвешендә кешегә акчасыз товарны биреп торырга була. Ләкин бу искәрмә, һәм онытмаска кирәк. Бу искәрмәнең ахырында булырга мөмкин барыбер ниндидер бер алдану. Ягъни акчаны сиңа кайтармаска мөмкиннәр. Менә бүгенге көндә бизнесменнар шулай эшлиләр. Мәсәлән, берәр нәрсә җитештерүчеләр. Алар җитештерәләр товар, ләкин алар акчага сатмыйлар. Алар гел бирәләр нәрсәгә? Под реализация. Алар бирәләр. Вот под реализация ул рассрочка дигән сүз. Шуңа күрә дә алар бирәләр бер партияны, тегеләр сорарга мөмкин тагын бер партия, һәм тегеләр банкротка чыгалар мәсәлән. Всё. Акча юк, син бу кешеләрдән акча ала алмыйсың беркайчан да. Бер таныш малай шулай ди. Мин дә менә кафега товар, ризыклар бирәм ди, сатам ди, под реализация. Китерәм ди. Шуннан соң акчаны әзгенә күчерәләр, я бөтенләй күчермиләр ди. Бер заман акчаны сорый башласам, кафены банкротка чыгаралар ди. Кафены банкротка чыгаралар да, шул ук урында башка исемдә яңа кафе ачалар. Шул ук урында кафе, шул хуҗалар,
Икенче төрле ИП булачак. Икенче кеше исеменә. Бу бит яңа организация. Тегесе банкрот, син аны ала алмыйсың бер нәрсәдә. Шуңа күрә дә ислам дине әйтә, сак булыгыз ди, һәм башта акча сорагыз, аннан соң товар бирегез ди. Ислам дине шулай ди. Чөнки алданырга мөмкинсең. Һәм гел сорап килгәндә, менә шундай әйберләр җитештерәбез, тегеләй булай. Шулай под реализацию сорыйлар дигәч, мин әйтәм, бирмәгез под реализацию. Акча тотып килсеннәр. Шул вакытта бирегез. Ну, алай бит товар сатылмый ди. Мен әйтәм, булай товар белән каласыз. Ә тегеләй товарсыз да каласыз. Акчасыз да каласыз. Булай кулыгызда һич югында товар булачак. Менә бүгенге көндә Казанның 99% бизнесменнары менә шулай торып алданып, акчаларын көтеп яшиләр. Ә бит мәсәлән, мин мәсәлән шул ук җитештердем әйбер. Саттым под реализацию, миңа акча бирмиләр. Мин нәрсә белән түләргә тиеш эшчеләргә? Акча юк, димәк эшчеләр минем айлар буе хезмәт хакы алмаячак. Аренда мин түли алмаячакмын. Шулай бит. Җиһазларны яңарта алмаячакмын. Димәк нәрсә дигән сүз? Минем бизнесымда харап булачак, банкротка чыгачак. Алай гына түгел, минем артымда торган ничә кеше зыян күрәчәк. Менә шуңа күрә шәригатьтә бу яктан шушы кагыйдәне үтәсәң хәерлерәк. Акча алдың, товар бирдең. Акча, товар, шулай. Шулай ук инде товарны да алырга кирәк шул ук урында. Сиңа әйтәләр икән, көтеп тор. Заказывать итәбез. Шулай бит. Бу да шәригать тәртибенә туры килми. Искәрмә буларак моны эшләргә була, ләкин бу тәртип түгел. Акчаны бирдең, шундук товарны алдың. Чөнки товарны соң акчаны биреп куйдың икән, товарны син алмаска мөмкинсең. Эшләгәндә дә шулай, акчаны биреп куясың икән, бетте. Менә отделка белән шөгыльләнәләр кешеләр, шулай киләләр. Акчасын биреп куялар алдан ук. Всё бетте инде ул. Бу эш эшләнмәячәк дигән сүз. Казанда. Тәртип шундый. Бетте. Ул кеше килә, эленке салынгач акча салынган инде аның. Эленке салынга йөри, бер көн килә, бер көн килми, шулай бит тегеләй, булай һәм башкасы. Шуңа күрә дә ислам динендә шәригать буенча менә бу үтәргә тырышырга кирәк, шушы алтын кагыйдәләрне алданмас өчен. Ә нишләп булай эшләнә? Кеше акчасыз бизнес төзергә җыена. Менә кем под заказ эшли, әйбергә, димәк, аның үз акчасы юк. Ә гадәттә бит кеше нишли? Акча ала, үзе сатып ала әйберне, китереп җәеп сала товарны. Кеше килеп сатып ала. Җәеп салырлык аның товары юк икән, димәк, акчасы юк аны алырга. Акчасы юк икән, ул бизнеска кергән. Бу нинди бизнес? Акчасы булмагач, нинди бизнес эшләмәкче буласың? Шуңа күрә бизнеска кергән вакытта бизнесның исеме шулай капитализм, капитал. Уларга тиеш синең капитал. Раббул мәл дип атала ул. Буларга тиеш синең капиталың. Әгәр бу капиталың юк икән, бизнеста эшләмә, эшлә кая? Эшлә, ялланып эшлә. Хезмәт күрсәт димәк. Менә бүген шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, алдау әйләнеп йөри безнең шушы яныбызда. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, алырга ярамый булмаган товарны. Мәсәлән, киләсең дә әйтәсең. Менә мин синең шушында күлдәге бөтен балыгыңны алам, менә сиңа акчасы. Син ул товарны күрмәдең, алай ярамый эшләргә. Ул башта күлдәге балыкны тотырга тиеш бөтенесендә. Синең алдыңа сала, үлчи, сата. Шулай күрә күп кешеләр алданалар да, булмаган әйберне сатып алалар. Булмаган әйбер. Бу ялган. Криптовалюта белән дә шулай булды. Ул да ялган, ул юк әйбер. Булмаган әйберне аласың. Кемдер әйтә, ул алу түгел ди, ул ди акча күчерү ысулы ди. Акча күчерү ысулы түгел, ул сиңа саталар аны. Сиңа әйтәләр, вот син покупаешь, сатып аласың шушы әйберне ди. Ул бүленгән шулай бит 000 ничәдер анда бүлем текләргә. Менә син шуны сатып аласың бер кисәген. Нәрсә алдың син? Бер кем белми нәрсә алган. Шуңа күрә криптовалюта белән бүген күп кеше шулай ук алдандылар. Күп акча тыктылар, аның бәясе төшеп китте. Чөнки ул юк ул. Илон Маск сатып алды криптовалютаны. Бәясе күтәрелде. Илон Маск ул криптовалютаны кире сатты, бәясе төште. Уйнап яталар. Бер кеше шулай уйнап ята, бетте шуның белән шаяралар. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, булмаган әйберне шулай ук алырга ярамый. Ләкин монда да бар искәрмә. Инде искәрмә бар. Мәсәлән,
килә бер кеше әйтә, менә минем басуым бар, мин анда утыртырга телим бодай. Ләкин эшкәртергә дә, тортырга да минем акчам юк. Теге кеше әйтә, мин сиңа акча бирәм ди. Шушы аннан соң бодайың булгачтын, бодайың белән миңа түләрсең. Ягъни шушы бодайны сатып алган була инде ул. Алай бит товар юк бит әле. Ләкин монда искәрмә нәрсәгә кертелгән, чөнки алай булмаса эшләп булмас иде. Акчасы булмаган кеше әйбер утырта алмас иде. Әйбер утыртылмый икән, ашырга булмаячак. Шуңа күрә монда искәрмә әзрәк куелган. Шулай ук мәсәлән, әйтик, фотографиялар мәсәлән, элек бар иде шулай бит, заказ бирәсең. Киләсең дә, анда да акчаны алдан алалар. Хәлдә бит әле әйбер юк, фотография юк. Ләкин аны эшләр өчен кешедән акча алырга кирәк иде. Чөнки ул кеше килмәскә мөмкин фотография артыннан. Алай да була шулай бит. Я булмаса, ул фотографиялар алар өчен материаллар кирәк, кагазын алырга тегесен монсын шулай бит. Шуңа күрә дә бу очракта бу инде үзенә күрә хәтта сату алу да түгел, бу хезмәт күрсәтү кебек килеп чыга. Менә шулай итеп, монда искәрмә дигән әйбер бар шулай ук. Әмма асылда шулай бит булмаган әйберне алырга ярамый. Ул әйбер булырга тиеш. Күрсәтергә тиешләр сиңа, һәм ул синең кулга күчергә тиеш. Синең милкеңгә күчергә тиеш ул әйбер. Һәм саткан кеше бу әйбергә үзе хуҗа булырга тиеш. Кай вакытта менә саталар машинаны. Машинага ул хуҗа түгел. Әйтем, менә хәзер бит бар теге автоподборщиклар ниләр нәрсә диләр. Сез хуҗамы ди. Юк, мин хуҗа түгел. Яра хуҗа түгел икән, алмагыз ди. Ни өчен? Ничек ул аңа хуҗа булган беркем белми. Берсендә бер малай әнисенең машинасын сатырга чыккан. Наркоман. Бу минем әнинең машинасы, курыкмагыз, мин кул куям, сатам, без проблем ди. Ләкин әгәр дә теге хуҗа заявление язса, гариза язса, бу әйберне кайтарачаклар. Чөнки аның кулы юк. Шулай итеп бүген минем дустым да алданды мәсәлән. Алды перекуптан машина. Ул машина урланган булып чыккан. Әле ул машинаны алырга кредит алды. Кредитны бушка түләде. Машина тора стоянкада, шунда теге полицейскийларда таптылар кемнән урланган икәнен дә, Петербургтан урланган. Хуҗасына чыктылар Петербургтагы, ул әйтә, миңа кирәкми машина ди. Машинаның статусы юк. Хуҗага да кирәкми. Бу кешегә дә бирә алмыйлар. Шунда тора. Теге кеше инде урлаганчтан бит мәсәлән страховкасын алгандыр ул аның. Бетте аңар теге бүтән кирәк. Бу машинаның хуҗасы юк, статусы юк бу машинаның. Тора шул килеш. Әйдә бу дус малай әйтеп карый, әйдәгез бер тапкыр учетка куегыз, минем исемгә бүтән теге черми торган итеп һич югында. Мин бит калам хәзер, машинасыз калам. Булай гына акча түлим бит инде дигәч, шулай әйтеп бәрер куймадылар. Менә шуңа күрә дә хуҗа булмаса, әгәр дә бу әйбергә кеше хуҗа түгел икән, андый кешене алмаска кирәк шулай. Аны хуҗа булуын расларга кирәк. Менә шундый элементар кагыйдәләр бар, мөхтәрәм кардәшләр, сатып алган вакытта. Шушы кагыйдәләрне үтәү безгә ярдәм итә алданмаска. Бүген сатып алу вакыты, сатып алу көне шулай. Советлар Союзында бу бик популяр әйбер түгел иде. Сатып алган кешеләрне шулай бит спекулянт, барыга тегеләй булай дип иртәләр иде. Ләкин бүген сатып алу. Сатып алу ул хәләл әйбер ислам дине буенча. Алай гына түгел, мәсәлән, Абу Ханифа саный сатып алуны дәүләтнең нигезе дип. Сатып алган вакытта гына эш бара, сатып алу булганда гына, сәүдә булганда гына бара үсеш. Акча йөри, акча инәлеп йөри шулай кешеләр арасында. Һәм мәсәлән татарлар да элек сатып алу буенча зур урын тотканнар. Рәсәйдә дә, шушы җирлектә дә. Бүген инде базарларда күбрәк без татарларны күрмибез, башка халыкларны күрәбез шулай бит. Әмма ләкин мөселманнарга сатып алу хас әйбер. Ләкин менә шушы кагыйдәләрен белергә, аңларга кирәк, алданмас өчен киләчәктә, мөхтәрәм кардәшләр. Иншаллаһ русчада сөйләп китик. Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Дорогие друзья, мы сегодня с вами говорим о коротких таких правилах в торговле. На татарском языке мы одно рассказали, на русском языке чуть-чуть по-другому расскажем. Имам Газали нам привел несколько правил в торговле. Сейчас многие торгуют, занимаются торговлей. И вот в торговле, к сожалению, многие люди, охотясь за деньгами, то есть жажда денег им перекрывает глаза, и они начинают
что делать? Начинают обманываться. Либо обманывать. Например, были случаи такие в центре. Арендный бизнес, например. Это тоже входит в торговлю, аренда. Один мусульманин заключил договор с арендодателем. Магазин у него. Все нормально, работает там и так далее. Пришел другой мусульманин, такой же мусульманин. Это вот на Парижской коммуне. Другой мусульманин пришел и говорит арендодателю: уступи, говорит, мне это помещение. Я, говорит, уже заключил договор, я с другим человеком, то есть, да. Ты, говорит, насколько заключил договор? Давай, говорит, я больше тебе заплачу. Я, говорит, тебе больше заплачу. Вот здесь уже, видите, как уже заманчиво звучит, да? У человека есть возможность больше заработать. Но так делать нельзя по шариату. То есть ты перебиваешь уже заключенный договор своего брата-мусульманина. Но почему? Если арендодатель согласится, а он согласился, совершил грех, разорвал договор. Тот человек, второй, который подошел, перебил эту сделку, тоже совершил грех. Почему? Ему интересно это место. Арендодателю интересно побольше денег получить. То есть жажда наживы закрыла им глаза. И все. Они больше ничего не видят. Ни договоров, ни каких-то чести, совести там и так далее и тому подобное. Вот такие вещи могут происходить в торговле. Поэтому пророк ﷺ сказал: самые любимые места для Аллаха – это мечети, а самые нелюбимые – это рынки. Поэтому он сказал: никогда не приходите на рынок первым и не уходите последним. Потому что шайтан приходит на рынок и ставит там свой флаг, а вечером его сворачивает. Это место шайтана, потому что там деньги, там жажда наживы. И человек, он жаждет там обмануть, заработать и так далее. Поэтому Умар ибн Хаттаб, радийаллаху анху, ходил по рынкам и делал назидание. Вагаз рассказывал покупателям, продавцам, чтобы они не обманывали, чтобы такого не было. И пророк ﷺ тоже так же делал, вы знаете, да? Когда он подошел к одному из торговцев, он торговал зерном, там чем-то, каким-то зерном, он увидел, пророк ﷺ в мешке было. Он засунул руку и увидел, что внизу зерно мокрое, не просушилось. А мокрое зерно, оно, во-первых, портится, во-вторых, лишний вес. И что он делает? Он говорит: почему, говорит, ты мокрое не поставил сверху, чтобы люди знали, что оно мокрое? Он говорит: «Ман гашша фалейса минна». Кто обманывает, тот не из нас. То есть это обман, говорит. В современных, то есть складах, тоже происходит такой обман, мне один рассказывал. Например, в рис добавляют мелкие камушки. Мельче, чем рис. Их не видно, вот так вот берешь, их не видно как бы. Но они придают вес. Если на килограмм даже 100 грамм придал, значит уже 100 грамм у тебя деньги остались от камушков. Не от риса, а от камушков сэкономил. Или, например, что делают? Берут песок сахарный, открывают, рядом ставят воду. Песок принимает влагу в себя, и вес увеличивается. Потом продают мокрый песок, то есть мокрый песок, то есть от воды ты получаешь деньги. В деревнях самое элементарное, да, что? Что делают? Это в воду добавляют молоко там и так далее. То есть это вот элементарные способы обмана. Поэтому первое правило – не обманывать в торговле. То есть где ты не должен обманывать, ты не должен обманывать. Это в любом месте так. Это и с машинами так. Скручивают пробеги, очищают там туда-сюда, меняют диски тормозные, как будто новая машина там и так далее. То есть способов обмана очень много. То есть скручивать пробег сейчас это как-то у перекупов уже дело чести. То есть не скрутил, спокойно не спишь. Это как-то уже... И когда человек идет уже покупать машину, он знает, что пробег скручен. Он просто спрашивает, сколько скрутили. Да, то есть там не скрутили, это вопрос, это второстепенный. Сколько скрутили, все уже понимают. 100 тысяч, там 50 тысяч скинули, там понятно уже, все знают, что это идет обман. Это обман идет. То есть в этих вещах обманывать нельзя. То есть это элементарные вещи. Вы знаете историю, так как-то Умар, радийаллаху анху, издал указ, чтобы в молоко там воду не добавляли. Харам. Да? И одна женщина, и Умар, радийаллаху анху, ночью выходил и проверял.
как люди живут, обманывают, не обманывают. И вот, проходя мимо какого-то двора, одна женщина там в молоко добавляла воду. А дочка говорит: не добавляй, говорит, воду в молоко. И это, говорит, харам. А мама говорит: но Гумар же, говорит, не видит. То есть халиф же, говорит, не видит. А дочка говорит: но Господь Гумар видит. Умар, рады Аллаху анху, пришел домой и говорит своему сыну: женись, говорит, я тебе нашел невесту. Дочку этой мамы, то есть, да, женись, говорит, на ней. Я нашел тебе невесту. Либо ты, говорит, женишься, либо, говорит, я женюсь. Потому что вот это богобоязненность. Из этого рода потом вот Умар ибн Абдель-Газис там родился и так далее. То есть от богобоязненных людей в роду рождаются богобоязненные. Так делается никахи, как так совершаются никахи. То есть это халяль, это в торговле. Кто-то говорит: а так по-другому не заработаешь. Ничего вы не заработаете. Обманом никто никогда ничего не зарабатывает. Вы же видите, вот, например, вот в наша страна, да, богатейшая страна в мире. Но все построено на обмане. И кто разбогател? У нас нет богатых. Никто никогда у нас не может разбогатеть. Сначала взлетает, потом падает резко. Сразу все отнимают. Сажают, там еще что-то происходит. Он думает: вот происходят на меня там какие-то наклепы, атаки, рейдерство и так далее. Все происходит по духовным причинам. То есть где-то ты что-то неправильно сделал в отношении с Аллахом, поэтому у тебя в жизни что-то идет не так. Поэтому, когда проблемы, то есть мы всегда говорим: «Ля иляха илля анта субханака инни кунту мина залимин». То есть мы говорим дуа Юнуса алейхиссалям, то есть: «О Аллах, нет ничего достойного поклонения, кроме тебя, пречисты, я сам себе навредил». У тебя неприятности, а ты себя ругаешь. Ты говоришь: я сам себе навредил. Поэтому, когда ты вредишь в бизнесе людям, ты сам себе вредишь. Значит, в будущем ожидает тебя какие-то проблемы. Но это не всегда так, на самом деле тоже происходит иногда. Человека обижают тоже без причины. Бывает иногда, да? Как, например, наших имамов сажали в тюрьмы из-за того, что они говорили правду. Такое тоже бывает, то есть это не всегда. Но прежде всего мы должны в себе искать причину, если у нас происходят какие-то неудачи. Второе правило. Если какой-то бедняк тебя обманул, не обращать на это внимания. Какой-то бедняк тебя обманул. Бедный человек. Что это значит? Это вообще интересная вещь. Обманщика всегда надо наказывать, с одной стороны, да? Но тебя обманул бедняк. Вот продал тебе какую-нибудь из деревни какая-то бабушка мешок картошки. Она говорит: вот 50 килограмм мешок. Приходишь, а там 45. Не надо идти разбираться. Эта бедная бабушка может и не знать. У нее весов может и не быть. Во-первых. Во-вторых, даже если она специально это сделала, живет в старом доме, старая женщина, сама выращивает картошку, ну что ты хочешь? 5 килограмм, ладно, недовес. То есть ты, говорит, должен закрыть глаза на такие вещи, когда бедняки, то есть такие вещи делают. Но если делает богатый, идешь, трясешь по полной программе. Суд, прокуратура, Роспотребнадзор и так далее. Когда так делают богатые, идешь и трясешь. Третье – это снисходительность при расчете. То есть иногда приходится отдавать в рассрочку. Вот раньше, например, в сельских магазинах там, и сейчас это есть, да, в рассрочку работает. У людей денег нету. Они живут в долг. Они говорят: пенсию получу, зарплату получу и верну. Так и происходит. Обычно они возвращают. Но они отдают всю свою зарплату или пенсию, а потом обратно набирают в долг. Вот так у них жизнь пошла. И что в этом случае говорит ислам? Если есть возможность, простите. Вот раньше в деревнях до революции магазин держали богатые люди. Богатые люди очень часто делали хорошие поступки. Они беднякам раз в год раздавали закат бесплатно. Вещи раздавали. Также в магазинах они раздавали в долг беднякам. И также прощали, когда к ним приходили бедняки, да, и они очень часто им прощали. Когда пришло сельпо,
советская система, там уже таких прощений не было. Здесь это частный был магазин. Потому что сельпот как ты спишешь? Не спишешь ты никак, это же государственное. А там частный магазин, то есть он может списать. Это его деньги, это его товар, это его проблема. То есть вот был такой момент. Сейчас тоже частных магазинов или там чего-то частного очень много, альхамдулилля. Иногда мы видим, например, да, один ролик был. Приходит один дедушка, и продавец продает ему задешевле. То есть дедушка приходит, у него мало денег, приходит и говорит: вот эти апельсины сколько там, столько там, бананы туда-сюда, а рядом стоит другой человек. А он-то ему другую цену сказали. Продавец говорит: тише, тише, говорит, молчи. Потом уходит этот дедушка, радуется, что так дешево все купил, а он не знает, что на самом деле сколько стоит. То есть он постоянно в этом месте покупает и думает, что вот так и стоит эти товары. И тот спрашивает: а почему, говорит, ты меня обманул? Я, говорит, тебя не обманул. У меня, говорит, товар стоит реально, говорит, так. Я этому дедушке, говорит, отдаю ниже себестоимости, говорит, разы. Потому что он бедный. Потому что он бедный. И он каждый раз радуется, говорит. И когда, говорит, я ему продаю ниже себестоимости, у меня, говорит, бараката больше. То есть, когда ты делаешь беднякам снисхождение, у тебя идет больше бараката. Аллах Та'аля дает тебе баракат. Четвертое правило – это уплата долга. Если есть долг, надо обязательно уплатить. Пророк сказал: «Инна хияракум ахсанукум хадаан». Лучшие из вас те, которые вовремя платят свой долг. Оплачивать свой долг – это очень серьезно. Даже в воровских структурах, так скажем, да? Знаете, в фильмах, да, часто говорят, карточный долг – это святое. То есть они хотят любым способом этот долг погасить. Хотя, что такого-то, да, проиграл, ты же не что-то купил. Убежал просто и все, да? Какая разница? Нет. Они считают это за честь. В этих структурах даже, нехороших структурах, отдать долг они считают это за честь. Некоторые мусульмане отдать долг вообще ни за что не считают. Живут спокойно. С долгами. Совершенно спокойно. И еще себе что-то покупают. Себе жизнь улучшают. А у них долги перед другими братьями. Поэтому это неприлично. Это нехорошо. Это преступление. Поэтому пророк сказал: платите долги. Но если человек не может заплатить, конечно, лучше простить. Был такой случай. Один человек во время пророка требовал с другого свой долг. И очень требовал настойчиво. Пророк, проходя мимо, это услышал. Он говорит: что ты хочешь? Я говорю: хочу, чтобы он мне отдал свой долг. Я говорю: требую. Но пророк видел положение требующего, требуемого и сказал требующему: ты, говорит, прости ему половину, а тому сказал: а ты, говорит, отдай ему другую. Потому что эту проблему надо решить. Вот, например, тебе долг кто-то не отдает. По бедности. Не так просто, а по бедности не отдает. Ну, не простишь ты его. И что, получишь свои деньги, что ли? Нет, конечно, ты в жизни не получишь. Поэтому с ним пойти лучше договориться и сказать: давай, я о тебе не думаю, да? Не жду от тебя ничего. Ты тоже не переживай, что надо отдавать долг. Сколько можешь, отдай, и все. Он говорит: я нисколько не могу. Ну, ладно, тогда вообще не отдавай. Все. Прощаешь, и все. То есть ты уже не надеешься, что где-то у кого-то у тебя лежат деньги. Нет их. Все. Простил. Их нет. Поэтому это лучше обрести душевный покой и простить, если, конечно, вот эти условия есть. Если, например, должник это бедный там и так далее, и так далее. Пятое. Расторгнуть сделку. Расторгнуть сделку. Если, например, ты заключил сделку с кем-то, а потом тот сожалеет об этом и говорит: а можно расторгнуть сделку? Даже если эту сделку по закону расторгать ты не можешь, например, точнее, можешь не расторгать, лучше расторгнуть. Вот человек купил у тебя машину. Когда покупаешь, горишь весь, да, хочешь. А когда сел, домой приехал, прокатился и говоришь: не хочу. Что-то я ошибся с выбором. И едешь к тому человеку, и ты говоришь: ну, можно я верну? Я тут ничего не делал, как бы, все нормально. Можно вернуть. Просто я это не подумал, там, туда-сюда.
жена ругать будет сейчас меня там и так далее. Ты говоришь, ну какие, ты что, не мужик что ли, да? Денег заплатил, товар забрал, все уже, это не вернуть? Да, можно так сказать. А можно сказать, быть снисходительным и сказать, нет проблем. Вот деньги, я забираю машину. Проблем нет, брат. Поэтому, если так позволяет, лучше расторгнуть сделку. Потому что, чтобы у человека в сердце, в душе не осталась вот эта тяжесть от нежеланной покупки там и так далее и тому подобное. Шестое – это давать долг беднякам. Как мы уже вам сказали, если вы работаете каким-то бизнесменом, если у вас возможность, давайте в долг беднякам. Накормить там в долг. Вот в некоторых кафе, я знаю, беднякам в долг дает, а некоторых кафе вообще бесплатно. Вот даже здесь в близлежащих кафе у нас есть ребята, которые ходят туда бесплатно. Ну, инвалиды. Говорю, а почему туда ходишь, спрашиваю. А нам, говорит, там бесплатно. Вот они ходят туда, и вот эти кафе, то есть, они вот таким образом помогают. По себестоимости они еду отдают, они немного теряют на самом деле. Но они гораздо больше приобретают. Иногда же человеку много не надо, действительно. Поесть надо иногда человеку. Вот поэтому, если есть такая возможность, конечно, лучше этим заниматься. И вы видите даже ролики, опять-таки в Ютубе, да, что мусульмане действительно этим занимаются. В Казани, вот, например, одна женщина ставила эксперимент. Она из другого региона России. Она подходила в кафе, уличным там забегаловкам всяким и так далее, просила бесплатно еду. Ну, в большинстве из них накормили. В мусульманских странах тоже ставят такой эксперимент, подходят и говорят, брат, у меня сейчас там денег нету, вот когда будет, я отдам, но очень хочется есть. Что говорят эти люди? Вот выбери, говорит, что хочешь, денег не надо. Потому что к тебе пришел голодный человек. Когда человек пришел и просит, как пророк ﷺ сказал, это все равно, что лицо себя царапать. Он уже унижается перед тобой. Поэтому, чтобы он не унижался, чтобы он не чувствовал себя голодным, брошенным, одиноким, достаточно порой просто накормить человека. И тем самым, то есть, ты посеешь добро в сердце этого человека. Голодный человек – злой человек. Зло, оно вот так распространяется, в человеке растет. Когда отталкивают, зло растет в человеке. Поэтому пророк ﷺ и говорил, если, говорит, вы погладите по голове сироту, то за каждый волос вам будет савап на голове. Почему погладить по голове сироту очень важно? Потому что сирота, его оттолкнули, его жизнь оттолкнула. Он один, нет у него покровителя, нет у него защитника. И внутри, в сердце его растет злоба. И когда ты гладишь, когда ты к нему хорошо относишься, когда ты его кормишь, то ты это зло гасишь. И человек становится добрее и так далее. Вот таким образом, дорогие друзья, через торговлю можно бороться со злом. Это просто элементарно, если выполняешь вот эти определенные правила. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء